Яңа елга аяк баскан көннәрдә балалар өчен берсеннән берсе мавыктыргыч тамашалар уза. Аларның күбесе Кыш бабайга хат язу белән бәйле. Ул хәтта президент дәрәҗәсендәге илкүләм хәйрия акциясе буларак та үткәрелә. Теләче районының Баландыш авылы балалары Кыш бабайдан нинди бүләк сораганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Менә кызым хат язган булгансың икән миңа. Менә шул бүләкне алып килдек сиңа, яме? Бик зарыгып Кыш бабайны көткән Баландыш авыл җирлеге балалары хатта язган, үз һөнәрләрен күрсәтергә дә әллә кайчан әзерләнеп куйган. Яңа ел килә, яңа елны көтәбез. Барыбыз да яңа елда бәхет өмет итәбез. Бәхет өмет итәбез дип җырлаучы Дилә Рашитова Кыш бабайның авыл җирлеге башлыгы икәнен таный әлбәттә һәм бик рәхмәтле. Патрушка сораган идем. Менә хәзер тын тутырабыз да тауда шуырга чыгабыз. Рәхмәтле, мин менә Кыш бабай шулай зурлап килгәнбезне, минем кызымны хөрмәтләп яратып бүләкләрен тапшырды. Бик зур рәхмәт. Теләкләр чишесенә хат язучылар арасында Зәринә Хаҗиева да бар. Кыш бабай, безгә бик таныш бабай, сакып маеп абыткан, тирәмездә яктан. Бүләк бик ошады Зәринәгә, курчагын апасына да, әнисенә дә күрсәтә. Олы кызда тугашта килделәр, менә бәләкәе, 3 яшь бәләкәенә 3 ел рәттән киләләр инде, Аллага шөкер. Әнисе кочагына сыенган Самир Тимирбаев рәсем ясарга ярата. Шуңа да Кыш бабайдан рәсем ясау җыелмасы сорап язган. Ә өйнең ак әбисе Самирның әтисе Фирзәр җиңү белән кайтсын дип көндә дуга кыла. Рәхмәт яусым инде аларга, шулай минем оныкчыкларымны шулай зурлап йөрүләренә. Саулыкларын бирсен, балаларым исән сау кайтсыннар, һәркемнең баласы. Балаларны котларга килгән Теләче районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов белдерүенчә, хат язу хәйрия акциясендә күп балалы, аз киремле әтиләре мобилизацияләнгән һәм сәламәтлеге чикле балалары булган гаиләләр катнаша. Барлыгы 18 балага бүләк алынган. Минем теләгем нәрсә, 2023 ел бары тик һәркемгә дә күңел тынычлыгы алып килсен, хыяллар тормышка алсын. Авыл җирлегенә килгәндә ул безнең районда гына түгел, республикада да билгеле. Авыл җирлеге Рөстәм Шәмсәвәлиев җитәкли торган ел сайын елка конкурсларында катнаша. Быел да бик матур итеп бизәп куйганнар. Балалар өчен аерым чаралар алып баралар. Һәм инде менә спонсорларыбыз елда киләләр, сагынып көтеп алабыз. Менә бергәләп әле генә кирип чыктык безнең мобилизацияләнгән семьяга. Бүгенге көндә Сватово шәһәрендә аралашып, киңәшләшеп дигәндә чыктык, матур гына бүләк алып килгәннәр, алар өчен бик зур рәхмәт. Кыш бабай бүләкләрен тарату мәдәният йортында да дәвам итте. Баландыш авылында һәр вакыт бәйрәмнәр гөрләп, бик матур үтә. Инде бүген без менә балаларыбыз өчен шушы яңа ел бәйрәмен оештырырга булдык. Бергә авыл җирлеге белән бергәләшеп, авылдашлар, үзебезнең ягънәчеләр белән балаларыбызның күңелләрен күрергә шушындый матур, күңелле бәйрәм оештырдык. Без инде анда төрле конкурслар, уеннар, Кыш бабай бүләкләре таратыла. Иң яшь сабыйга да бүләк бирелә. Берсе дә читтә калмыйлар. Бик матур үтә бездә бәйрәмнәр. Бу авылда тартынып торган бала юк. Барда сәхнә түрендә үзләре дә би, Кыш бабайны да биетә. Бергә матур итеп, менә майданчыкларны ясыйбыз. Шул үзебезнең карап торган җегетләребез бар. Һәр елны шул фигураларны ничек тә үзенә күрә ниндидер бер формат ташыйбыз. Быел менә бозлар белән кисмәдек, үзенчә башкачарак төрле итеп эшләдек. Бик матур, кичләрем бик матур инде, күп районнан, күрше авыллардан бик күп халык йөри инде. Әнә шулай туган авылның кадерен белеп, балаларга шатлык өләшеп яши баландышлылар. 70 тонна боз кисеп төрле фигуралар ясаган чаклары да бар иде. Әмма быелгысы да күз явын алырлык. Балаларга да, өлкәннәргә дә ошый. Мөршидә Җиһан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары өчен Теләче районыннан.